إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على سيدنا ورسولنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыкларны биреп, иксез-чиксез нигъмәтләре белән нигъмәтләндереп торучы, безне ислам дине белән шатландыручы, ислам дине белән хөрмәтләүче, Коръән белән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне җибәреп, безгә туры юлны күрсәтүче, дөнья һәм ахирәт бәхетенә өндәүче һәм бүгенгесе көндә әлхәмдүлилләһ шушы мәчетебезгә җыйган Гарәфә көнендә, җомга көнендә нур өстенә нур булган шушы көннәрдә уразалы иткән, зикерле тәсбихлы иткән, шушы урынга китереп, җомга намазына бастырган, вәгазьләр тыңлаткан, садакалар бирергә мөмкинчелек биргән, гыйбадәттә булырга насыйп иткән Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә иксез-чиксез мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Хайру яумин талаат алейхи шамс яумул җумга ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кояш чыккан иң хәерле көн, иң хәерле көн ул җомга көн ди. Шушы җомга көнендә Гарәфә көне туры килде. Бу җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хаҗ вакытында Гарәфәттә, Гарәфәт тавында басып вәгазь сөйләгән вакытында да Гарәфә көнендә җомга көне иде. Җомга көне булган. Гомәр ибн Хаттаб янына бер яһүд килеп сорый, Әй Гомәр ди, сезнең ди китабыгызда ди шундый аят бар ди. Маида сүрәсендә Әл-яума әкмәлту ләкум динәкум ва әтмәмту алейкум нигъмәти ва радиту ләкум ислама дина. Мин сезгә бүген динегезне тәмам кылдым. Нигъмәтләремне тәмам итеп бетердем. Нигъмәтләремне тәмамлап тутырып, камил иттереп бирдем. Һәм сезгә шушы ислам динен риза булып тапшырдым. Ягъни булды, ислам дине төзелеп бетте дигән аят бар ди, сезнең ди китабыгызда ди, дип әйтә инде яһүд. Әгәр дә безгә ди, яһүдләргә ди, Аллаһ Тәгалә ди, шушындый аят иңдергән булса ди, Без аны, ди, ул көнне бәйрәм итәр идек, ди. Без ул көнне бәйрәм итәр идек, ди. Ягъни Гарәфә көнен ул көнне бәйрәм итәр идек. Мин, ди, Гомәр ибн Хаттаб әйтә, радияллаһу анһу, мин ул, ди, аятның, ди, кайда иңгәнлеген беләм, ди. Гарәфә көнендә, ди. Зулхиҗа аенда Гарәфә көнендә, ди. Гарәфәт тавында, ди. Пәйгамбәребезгә, ди, ул аять иңде, ди. Һәм ул көн җомга көне иде, ди. Һәм менә шушы көнне җәмәгать Гарәфәттә хаҗилар Аллаһ субханаһу ва тааля хаҗга бармаган, бара алмаган, барырга мөмкинчелеге булып та ялкаулыгы өстенлек иткән. Кардәшләргә, мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә кардәшләргә Аллаһ Тәгаләнең өстебезгә йөкләгән фарызны, фарыз итеп йөкләгән хаҗга баруларына Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Һәр барчаларына да җиңеллекләр, ниятләр кылып, чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бүгенгесе көндә менә Гарәфәдә, Гарәфәдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Гарәфә көненнән кала, ди, Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләре арасыннан, ди, иң күбесе, иң күп бәндәләрен азат итә уттан, коткара уттан, җәһәннәм газабыннан, ди, Гарәфә көнендә иң күп сан халыкны, иң күп халыкны Гарәфә көнендә коткара шушы җәһәннәм газабыннан, Гарәфә көнендә, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә, ди, аларга якыная, ди. Һәм үзенең фәрештәләренә юбәһи бихимул мәләикә. Үзенең фәрештәләренә горурлана ди. Карагыз, бәндәләрем, тузанланып, арыган, талган, талчыккан хәлдә ди, ихрамга өтеренеп ди, Гарәфәгә ди, миңа ди кунакка килгәннәр ди. Минем ди җәннәтемне сорыйлар ди. Карагыз минем бәндәләремә, мин алар белән горурланам, дип мактана Аллаһ Тәгалә үзенең фәрештәләре фәрештәләре янында. Юбаһи бихимул мәләикә. Һәм әйтә, Мә арада һаула? Нәрсә теләделәр болар ди? Ник килгәннәр болар ди? Максатлары нәрсә? Сорауга җавап юк, җәмәгать, бу хәдистә. Нәрсә теләгәннәре билгеле. Һәм Аллаһ Тәгалә дә нинди максат белән килгәннәрен белгәнгә күрә, әйтә фәрештәләренә, Ушһидукум әнни кад гафарту ләһум. Мин сезне шаһит итеп әйтәмен, ди, мин аларны гафу иттем, ди. Икенче хәдистә әйтә, гөнаһлары, ди, яр буенда яткан, ди. Яр буенда яткан. Ком бөртеге хәтле булса да, ди, гөнаһлары шушы Гарәфәдә басып, дога кылалар көне буе бүген кояш баеганчыга хәтле. Кояш баеганнан соң икенче урынга китәләр, Муздалифәгә китәләр. Муздалифәдән Минага кайталар, ягъни корбан чалу өчен. Гарәфә көнендә көне буе басып дога кылалар. Һәм менә шушы кешеләрнең Аллаһ субханаһу ва тааля ком бөртеге хәтле гөнаһлары булса да ди, диңгездәге күбекләр хәтле булса да ди, мин аларның гөнаһларын гафу итәм ди. Һәм менә без җәмәгать хаҗилардан, хаҗ кылучылардан аермалы буларак бүген уразага кердек. Җомга көн булса да, җомга көнне уразага кермәгез дип әйткән булса да, галимнәрнең әйтүе буенча уразага керәбез. Ни өчен? Чөнки без ел саен Гарәфә уразасын тотабыз. Әлхәмдүлилләһ, шуның өчен без җомга көнендә, җомга көнне ураза тотам дип түгел, ә бәлки Гарәфә көн ураза тотабыз дип уразага кердек. Аллаһ субханаһу ва тәгалә кабуллардан кылса иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Әхтәсибу аля Аллаһ ди. Әхтәсибу әҗрен ди, савабын ди, өмет итәм Аллаһ Тәгаләдән ди, сорыйм ди. Шушы Гарәфә көнендә ураза тотуның ди әҗрен Аллаһдан сорыйм. Ән юкәффира сәнәтәлләти кабләһә кабләһу элек Гарәфә көненә хәтле булган елның гөнаһларын гафу итүне Аллаһ Тәгаләдән сорыйм ди, гафу итүен ди. Һәм шушы елдан соң килә торган елны, ике еллык хата гөнаһларның Аллаһ Тәгалә гафу итүен сорыйм ди. Өмет итәм ди Аллаһ Тәгаләдән. Нинди олы булган көн җәмәгать. Бу елына бер генә тапкыр килә торган. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Хайру дуаи, хайру дога, иң хәерле дога ди. Иң хәерле дога ул Гарәфә көнендә кылынган дога ди. Менә бүген җәмәгать күп догалар кылырга тырышыйк. Намазларыбызда, ике намаз арасында, нәфил намазларында, азан белән камәт арасында һәм башка вакытларда бүген бигрәк тә җомга көн кояш баегынчыга хәтле икенде вакытында мөмкин булырга мөмкин әле җомга көнендә кире кайтарылмый торган догаларның кабул булуы кире кайтарылмый торган вакыт бар. Икенде белән ахшам арасында булырга мөмкин. Җәмәгать кире кайтарылмый торган җомга көнендә, догалар кире кайтарылмый торган, кабул була торган көндә һәм шушы Гарәфә көнендә иң хәерле булган көндә догаларны күп кылсак иде, җәмәгать. Догаларны кылып. Нинди нигъмәтләрне Аллаһ Тәгаләдән сорарга? Булса, җәмәгать, шушы нигъмәтләр без сорый торган, кайбер кешеләр сорый торган нигъмәтләр бездә була торган булса, күз күрү нигъмәте, ишетү нигъмәте, тел нигъмәте, кул, аяк нигъмәте, саулык, сәламәтлек нигъмәте, иминлек нигъмәте, бөтенесе бар. Сорарга кирәкми кебек. Сорарга кирәк, җәмәгать. И Раббым, ала күрмә шушы нигъмәтләрне. Чөнки бу нигъмәтләрнең кадерен белеп була. Хайру дугаин дуга дуга яуми арафа. Дуга яуми арафа. Арафа көнендә кылынган дога иң хәерле ди, дога ди. Һәм ва хайру ма культу ана ван набиюн. Һәм мин ди, һәм миңа хәтле пәйгамбәрләр кылган ди зикр бар ди, дога бар ди. Ла илаһа иллаллаһ, вахдаху ла шәрикә лә, ләһул мулку вә ләһул хамду вә һуә аля кулли шәйин кадир. Мин кылдым шушы доганы ди, һәм миңа хәтле пәйгамбәрләр кылды ди. Ла илаһа иллаллаһ. Аллаһыдан башка һич илаһ юк. Аллаһ Тәгалә белән берәүне дә тиң күрмим. Аллаһыдан башка минем гыйбадәт кылырга яраклы бүтән иләһ юк. Аның урынында әтием дә, әнием дә, хатыным да, балам да, начальнигым да, беркем дә тормый. Аллаһ Тәгаләне беркем дә лә тигезләмим. Мәгънәсен аңлап әйтергә кирәк. Ла илаһа иллаллаһ. Вахдаху. Ул бер үзе. Ник бер үзе? Ул үзе генә гыйбадәткә лаек. Лә шәрикә ләһ. Аның һич тиңдәше юк. Берәү берәр кеше әйтсә, алай эшләмә инде дип әйтсә, юк, мин Аллаһ ризалыгын өмет итәм. Менә бу җәмәгать бер ялгыз Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучы була. Теге кешенең сүзенә карамый. Әтисенең дә, әнисенең дә сүзенә карамый. Әгәр дә аның сүзе Аллаһыга каршы килә торган булса. Менә бу вахдаху ла шәрикә лә. Ул бер үзе ди. Ла шәрикә лә. Аның тиңдәше юк. Ләһул мулку. Байлык аныкы, синеке дә түгел, җәмәгать. Беркемнеке дә түгел, президентныкы да түгел, бөтен байлык аныкы, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен байлык. Ләһул мулку вә ләһул хамду. Шуңа күрә бөтен мактау анарга. Кайбер кеше әйтә, минеке ди, мин үзем җыйдым, үзем таптым ди. Юк, җәмәгать, ул Аллаһ Тәгаләнеке. Син үзең дә Аллаһ Тәгаләнеке. Вә ләһул хамду, мактау анарга. Вә һуә аля кулли шәйин кадир. Һәм аның һәр нәрсәгә көче җитә. Бөтен нәрсәгә көче җитә Аллаһ Тәгаләнең. Һәм ни өчен җәмәгать шушылай әйткән пәйгамбәребез Гарәфә көнендә? Догабызга кушарга кирәк шушыны. Баштан башланды Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк дип. Бу тәүхид, Аллаһны берләү. Чөнки монардан башка синең бер гыйбадәтең дә кабул булмый, Аллаһны берләмәсәң. Аның үзенә генә гыйбадәт кылмасаң. Ширк гамәлләре кылсаң, кабул булмый бер гамәлең дә. Ә ахырдан әйтә, "Ва һуа аля кулли шәйин кадир". Ул бөтен нәрсәгә кадир. Бөтен нәрсәгә көче җитә. Шуңа күрә, әгәр дә бер кеше җәмәгать дога кылган вакытында шикләнсә дога кылган вакытында кабул итәр микән ул, юк микән, булырга да ошамаган бит инде дип, әгәр дә булмас, мөгаен, наверное, наверняка булмас бу, тормышка ашмас дип шикләнсә, бу инде җәмәгать, син шикләндең Аллаһ Тәгаләнең кабул итәчәгенә. Нәрсә өчен догаңны кабул итсен шикләнгәч? Аллаһ Тәгаләнең илчесе, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтә? Дога кылыгыз ди. Удугуллаһ. Чакырыгыз Аллаһ Тәгаләне ди. Удугу, дога кылыгыз, чакырыгыз ди. Аллаһумма чакыру. Аллаһумма Рабби чакыру. Раббана ул чакыру. Ничек чакырабыз Аллаһ Тәгаләне? Раббым, саулык, сәламәтлек бир. Раббым, иманымны куәтлә. Әй Раббым, мөмкинчелек бир хаҗга барырга. Син әмер иткән, өстебезгә йөкләгән шушы фарызны ярдәм ит. Кайбер кеше җәмәгать эш акчада гына дип уйлый. Акча, әлбәттә, күп акча кирәк. Мәсәлән, 300 мең, мәсәлән, акча кирәк булса, ул каян килә дип юк бит. Юк, Аллаһ Тәгаләдән сорамый, мөмкинчелек бир дип сорый, сора Аллаһ Тәгаләдән. Сорыйсың, Аллаһ Тәгалә сиңа теләгеңгә күрә мөмкинчелеген бирәчәк, хәтта акчасыз да. Дога кылган вакытыңда сора, чөнки сине Аллаһ Тәгалә чакырды. Кайбер кешенең җәмәгать 2-3 тапкыр хаҗга барырлык машинасы бар. Машиналарның бәяләре 2-3 тапкыр хаҗга барырлык. Квартираларның бәяләре 3, 4, 5 тапкыр хаҗга барырлык. Тормый торган квартиралары, хәтта йөрми торган машиналары. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ахыр заман галәмәтләренең ди берсе ди, кешенең ди бер өе ди шайтанныкы булыр ди, бер өе ди үзенеке булыр ди. Бер транспорты ди, ул инде атларны әйтә, дөяләрне әйтә. Бер дөясе ди шайтанныкы булыр ди, бер дөясе үзенеке булыр ди. Сахабәләр сораганнар, ничек була инде ул алай? Тормый торган өең шайтанныкы ди, тормый торган, ятмый торган постелең шайтанныкы ди. Әле тагы өченчесе дә бар, постеле дә бар. Бер постелең синеке ди, бер постелең ди кунакныкы ди, кунак килсә яткырырга. Бер постелең буш торса, ул шайтанныкы ди. Квартирың да шайтанныкы, машинаң да шайтанныкы, постелең дә шайтанныкы, кулланмыйсың син аны чөнки. Бу җәмәгать Ибраһим алейһиссәламгә Аллаһ Тәгалә әмер биреп әйтте. Ибраһим алейһиссәлам дә вә әззин финнаси бил хаҗҗи ди Аллаһ Тәгалә Ибраһим пәйгамбәргә әйтә. Азан әйт ди, чакыр ди хаҗга ди. Ибраһим алейһиссәламнең сөннәтен үтим дип корбан чалабыз бит инде, корбанга кушылабыз. Ибраһим алейһиссәлам әйтә, чүлдә, чүлдә кеше юк. Әззин азан әйтте. Хәйя аләс-салах дип әйтәбез бит инде намазга чакырганда. Ул хәйя аләл-хаҗ ди. Я'туна мин кулли фәҗҗин амик. Җир шарының төрле-төрле почмакларыннан килсеннәр хаҗ кылырга дип әмер итте. Ибраһим пәйгамбәр әйтә, минем тавышым кая ишетелер соң ди. Син, ди, кычкыр, ди, азан әйт, ди, калганы минем эш, ди. Ишеттерермен, ди. Җәмәгать бүгенгесе көндә миллионлаган, икешәр, өчәр миллион кеше хаҗга килә. Каян ишеттеләр? Ибраһим алейһиссәламнең чакыруын сәбәп кылды, сәбәп кылды. Һәм без дә җәмәгать сәбәп кылырга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә әмер итте, минем өемә килсеннәр хаҗга, ди. Аллаһ Тәгалә әмер итте. Әгәр дә синең хәзер вакытта мөмкинчелегең була торып, әбиләр, бабайлар әйтмешли, өсте каплаган, кайчан китәсәгебез, ычкынасыбыз билгеле, билгесез, өсте каплап куйган. Менә шушы рәхәт матур яшәгән вакытыбызда мөмкинчелегебез бар. Бар кешеләр бармый җәмәгать хаҗга. Әгәр дә шушы фарыз хаҗны үтәмәгән хәлдә үлеп китсәң, синең өстеңдә Аллаһ Тәгалә йөкләгән олы, зур, бик зур фарыз кала өстеңдә. Ислам диненең нигезен тәшкил итә торган, синең әле ислам диненең нигезе юк, җәмәгать, нигезен син эшләмәгәнсең. Нигезе юк. Шуңа күрә җәмәгать Валиллаһи алән-наси хиҗҗул бәйти мән истатаа иләйһи сәбилә берәүнең ди әгәр дә мөмкинчелеге булса ди, ул кеше хаҗ кылсын ди. Лимән истатаа булдыра алса ди. Җәмәгать мин булдыра алмыйм ди. Аның күңелендә исәбе юк үзенең барырга җәмәгать хаҗга. Әле җаем булса, ул әле җәмәгать мөмкинчелеге булмаган өстенә ниятләп торса, елап-елап дога кылса, бара алмаса хаҗга, ул кешенең җәмәгать хаҗ саналыр иде. Ләкин бит әле ул хаҗ турында сүз булса, сүз чыкса, әле җаем булса, Кипрга барыр идем, ди. Җаем булса, Төркиягә, Анталиягә барыр идем әле мин, ди. Юк аның нияте, җәмәгать. Әгәр дә мондый ният белән үлеп китсә, тагын да эше харап. Чөнки ул фарызга кызыкмады. Шуның өчен, җәмәгать, Гарәфә ул хаҗ диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әл-хаҗҗу Арафә. Әгәр дә рукн, ислам динендә рукннар бар, баганалар бар, хаҗыңның кабул булуын теләсәң, Гарәфәттә булырга тиешлесең. Гарәфәттә булмасаң, Гарәфәт тавында басып тормасаң, дога кылмасаң, шушында хаҗың юк дигән сүз. Шуның өчен, җәмәгать, хаҗ кылу ислам диненең бишенче баганасы, үзебезгә, алдыбызга куйыйк максат итеп хаҗга баруны, Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, Раббым, мөмкинчелекләрне ач дип. Әнә коронавируслар белән ничә ел ябылып торды, җәмәгать, мөмкинчелек булмады. Аңа хәтле әле юнь дә, юньрәк тә иде. Хәзер кыйбатайды, ләкин эш тә, эш анда да түгел, эш кыйбатаюда яки юнәюдә түгел, җәмәгать. Эш безнең күңелебездә, калебебездә. Сорыйк Аллаһ Тәгаләдән шушы изге урынына. Ибраһим алейһиссәлам белән Исмәгыйль алейһиссәламнең бергәләшеп салган йортын барып тәваф кылырга Кәгъбәтулланы. Шушы изге урыннарда йөрергә, пәйгамбәребезнең аяк баскан урыннарында, Ислам динен куәтләгән, дәгъват кылган урыннарында, шушы изге җирдә Раббым Аллаһ үзеңә гыйбадәт кылып кайтырга, шушы фарызны үтәргә, өстебездән төшерер өчен генә түгел, шушы фарызны үтәп үзеңнең ризалыгыңа ирешергә насыйп ит дип әйтеп дога кылыйк. Менә нәкъ менә бүген догалар кире кайтарылмый торган көндә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, изге, саулык, сәламәтлек белән уздыра торган гыйбадәтләрне, гомерләрне, гомерләрне Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп итсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.